Эфирден алқылар вақты студияда Алсын Риева исәнмісіз. Бүгінгі шығарылышының төп темалары. Илебез үшін мөһим саяси вакыйга. Россия президентын сайлау узды. Хамиттәшем белән һәр вакыт киләбез әле ныкларда. Беренче, икенче ел сайлыйлар инде. Башкаларны да чакырыр идем. Үзеңнең долгың бит ул ватан каршында. Бергәләп эшләү күңелле. Алабызда хәйрия өмәсе үтте. Гимназияның игелек акциясында бик теләп катнаштык. Гомумән гимназияның бөтен матур традицияләрен бик хуплап кабул итәбез һәм рәхәтләнеп катнашабыз. Иң яхшы үз эшчәннәр коллективы 15 яңгын коткару отрядында иҗади бәйге. Җитдилек әлбәттә бездә бар инде, но ял вакытларында әлбәттә инде безнең егетләр, кызлар яраталар шаяртырга да, төрле конкурс чараларда катнашырга. Үч көн дәвамында илебез халкы өчен мөһим сәяси вакыйгаларның берсе Россия президентын сайлаулар барды. Әлмәт районы һәм шәһәрендә бу чара зур әзерлек белән узды. Сайлау комиссияләре участокларына килүчеләр өчен волонтерлар төрле учреждениеләргә бушка керә торган яки ташлама бирә торган беләзекләр таратты. Бу көннәрне шәһәр иҗтимагый транспортында да бушка йөрергә була иде. Теманың дәвамы Рәдифә Нугманова материалында. Кулшариптә урнашкан 846 сайлау участогында халык ачылганнан бирле килеп тора ди комиссия рәисе Әлфия Габдрахманова. Аның сүзләренчә, беренче көнне үк сайлаучылар зур активлык күрсәткән. Кичә бик күп нәтиҗәләргә ирештек. Аллага шөкер, менә бүген дә халык гел килеп кенә тора иртәдән бирле. Хәтта 83 яшьлек әбиләр дә үз кулларыбыз белән сайлыйбыз дип, үз гражданыбызның булышыбызны утыйбыз дип сайлауларга киләләр. Сайлауда сәүдә рәтләре дә эшләп килә кызлар, бик рәхмәт. Аннарсын бик зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Әлмәт нефт идарәсенә безнең кызларыбызны иртә, кич үзенең тәмле ризыклары белән сыйлады. Бик зур рәхмәт аларга. Зөлфия ханым Сираева сайлауга ире белән килгән. Кулшариптә алар 90нчы елдан бирле яши. Әле мондый чараларны бердә калдырганыбыз юк, ди ул. Сайлауларында калдырган юк. Бу безнең гражданлык долгыбыз бит инде. Моны без йөреп көтеп алабыз. Хамиттәшем белән һәр вакыт киләбез әле ныкларда. Беренче, икенче ел сайлыйлар инде. Башкаларны да чакырыр идем. Үзеңнең долгың бит ул ватан каршында. Кулшарип авылында бүген 3000ләп кеше яши. 1701 сайлау яшендәгеләр. 798нче сайлау участогына килгән әлмәтләрне менә шушындый дәртле көйләр белән каршы алалар. Әлбәттә инде бу алар өчен әзерләп куйган бердән-бер сюрприз түгел. Әлеге сайлау участогы Әлмәт үзәгендә яшәүчеләрне кабул итә. Сайлау участогы комиссиясе рәисе Георгий Сахавов сүзләренчә, биредә эш җомга 15 март иртәнге 8дән үк башланган. Халык ярыйсы актив, килгән һәрберенә кагыйдә буенча хезмәт күрсәтеп озатабыз ди ул. Волонтерлар сайлаучыларга браслет тарата, ә театр коллективы чыгышлары белән кәеф күтәрергә ашыга. Бәхет юк дип торган чакта, ярминкәдән кайткан җирән атта рәмәтләр кайтты бер кеше. Менә минем Әлмәт шәһәренә килгәнгә быел 40нчы ел китте. Менә шушы 40 ел буена шушы сайлау участогында һәрберсен күреп торам. Һәм әле бу күреп тору бер нәрсә, без ел сайын менә шушында концерт оештырабыз. Концерт оештырабыз, спектакль үзекләреннән күрсәтәбез. Халык белән очрашабыз, якыннанрак. Сәхнә бит ул икенче төрле, ә менә монда сайлауга килгән үз тавышын бирергә килгән кешеләр, туган ил битендә ул бөтен кешенең дә бер генә. Татарстан Республикасы үзәк сайлау комиссиясе рәсми мәгълүматлары буенча Россия президентын сайлаулары вакытында тавыш бирү барышына йогынты ясый торган законнарны бозуга карата шикаятьләр килмәгән. Республиканың барлык 2767 участогында да татарстанлылар активлык күрсәткән. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сайфин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Сайлау барышы белән танышу максатыннан кичә калабызда шулай ук чит ил кунаклары да булып китте. Делегация составында күзәтүчеләр һәм экспертлар. Испания, Индонезия, Гватемала, Танзания, шулай ук Доминикан Республикасы һәм Бангладеш Халык Республикасы вәкилләре 792, 797, 808 һәм 817 сайлау участокларында булдылар. Тавыш бирү барышын күзәттеләр. Урыннарда төрле партияләрдән җаваплы кешеләр һәм күзәтүчеләр белән аралаштылар.
Сойлауларга килгән гаиләләр белән фотога төштеләр. Тарих профессоры Испания геополитика институты әгъзасы Хосе Мануэль Менендес Манхон сайлаучыларның зур активлыгын билгеләп үтте. Минем тәҗрибәм безнең ил белән чагыштырабыз икән, сездә җитди караш. Көнбатыш Европада сайлаучыларның 55%-тан артык катнашуы югары тавыш бирү дип санала. Россиядә бу сан күпкә артык диде ул. Сайлау участокларында оештырылган май чабу бәйрәме кунакларны Татарстан халыкларының мәдәнияте һәм гореф-гадәтләре белән таныштыру өчен бик яхшы сәбәп булды. Әлбәттә, кунакларны халкыбызның ачык һәм кунакчыл булуы шаккаттырган. Илебездә 3 көн дәвам иткән Россия президентын сайлаулар вакытында Азнакай районының барлык сайлау участокларында бузуларсыз, шикаятьләрсез эшләгән. Район халкы актив катнашкан. Гражданлык позициясен белдерергә гаиләләр белән килгәннәр. Бу хакта тулырак махсус хәбәрчебез Эльмира Шәрифуллина белә. Район авылларында сайлаучылар сәяси чарага җитди карыйлар, тавыш бирүдә актив катнашалар. Әйтик, Мәндәй авылында тавыш бирүләрнең 3нче көне уртасына 123 кешенең 121-е гражданлык позициясен белдергән. Бу сан 98% тәшкил итә. Әһәмиятле чарага яшь гаилә Рәмис һәм Илүзә Гыйззәтуллиннар да килгән. Икесе дә шушы авылда туып үскәннәр. Рәмис нефтче, Илүзә шәфкать туташы булып эшли. Biz şu avulda tuğup üstük, şuna özümüzün buruşumuzun öterge koyduk, tuy günümüz bulsa da. Ola birse Aznakayda kalabız yaşarga, avulunu unutmayız, atına sen etiyinler yanına koytabız. Быелгы сайлауларда Латыповлар династиясеннән 10 кеше тавыш биргән. Гаилә башлыгы Җәүдәт абыйның хезмәт юлы 60 елга якын. Бүген төп йортта улы килене тәрбиясендә яши. Тәрлекчелектә башладым. Аннан соң күчтем игенчелеккә, аннан соң күчтем шуннан төзүчелеккә, аннан соң күчтем мен 77 еллардан Галабай булып эшләп киттем. Шуның белән тәмамладым мин эшемне. Барыбызга да исәнлек саулык, сәламәт булыйк барыбызда. Матур иттереп яшик, тату иттереп эшлик, тату иттереп яшик барыбыз. Без гаиләбез белән бүген илебез президентын сайларга килдек. Инде илләребез тыныч булсын, дөньяларыбыз тыныч булсын дип үзебезгә лидер сайладык. Яңадан да шулай матур итеп яшәргә язсын. Мәлбагыш авылында гражданлык позициясен белдерергә гармуннар белән килгәннәр. Кулларыңда тальян гармун үзәдер үзәгемне, әйтмәсәң дә белеп торам миңа тиң түгелеңне. Сайлауларның 3нче көне без бүген Түбән Якый авылында, биредәге йортта 100 яшьлек хезмәт ветераны Таһира апа Асанова яши. Тавыш бирүдә ул да катнаша. Таһира апа гомерен балалар укытуга багышлый, хезмәт стажы 45 ел. Сайлауларны көтүп алабыз ди ул. Allah'a şükür, o şarkı var, yerge var neyse var. Çivitler dolu var bir. Rahmet. Өйдән сайлауга аның белән бергә кодагые да кушыла. Балалар исән булсыннар, илләр тыныч булсын. Шуны гына телибез. Бүгенге көндә Таһира апа кече улы Гамир гаиләсе тәрбиясендә яши. Көтеп алдык. Төп сайладык. Шәүк җитеште инде. Бүген түгел. 100 яшьлек Ак әбинең 9 оныгы, 20 оныкчыгы бар. Эльмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Татарстан Республикасы Үзәк сайлау комиссиясе хәбәр иткәнчә, бүген 18 март иртәнге 7-гә бюллетеннәрнең 100% эшкәртелгән. Тавыш бирүдә 2,480,516 кеше яки республика сайлаучыларының гомуми санының 84,61% катнашканлыгы мәгълүм. Беренче йомгаклар буенча Россия Федерациясе президентына кандидат Владислав Дованков 1,53%, Леонид Слуцкий 3,93%, Николай Харитонов 4,83%, Владимир Путин 88,74% тавыш җыйган. Якын арада тавыш бирүнең беренче йомгакларын башта Татарстан Республикасы Үзәк сайлау комиссиясе утырышында, аннары Россия Федерациясе Үзәк сайлау комиссиясе утырышында расларга кирәк диелә хәбәрдә. Калабызның Ризаттин Фәхретдин исемендәге татар гимназиясендә хәйрия өмәсе үтте. Биредә укучыларның әтиенләре укытучылар белән бергәләп токмаш кистеләр. Ризаттин Фәхретдин исемен йөртүче 30 еллык тарихы булган татар гимназиясенең үз күркәм традицияләре бар. Шуларның берсе мәрхәмәтлелек акциясе. Бу юлы барлык мөселманнар өчен изге саналган айда биредә хәйрия өмәсе уздырырга булганнар. Бергәләп халкыбызның милли ризыгы булган ашка токмаш кисәргә уйлаганнар.
Her vaqtda indi bizning aksiyalar şo uyushtirib turib, Monsi marhamatlik aksiyasi harbiy xizmatda buluşlarımızga, gospitalda yotuşlarımızga, hem indi qartlar yurtlarına mana şuşunday yordam ko'rsatirga bo'ldik. Bizning gimnaziyamizda 38 sınıf, 80 ani deb aytganda abi, babay barisi da shu aksiyada qatnashdi. Gimnaziyaның 38 sınıfında 1000'den артык бала белем ала. Бу юлы һәр сыйныфтан 2-шәр вәкил 5-шәр йомыркалык тукмаш басып, аны гимназиядә җәеп кисәргә карар кылганнар. Benim Tatar gimnaziyasında 2 balam okuyor. Birisi 6. A sınıfında, ikincisi 9. A sınıfında. Bu gimnaziyanın iyilik aksiyasında bek tilep katnaştık. Umumen gimnaziyanın bütün matır tradisiyelerini bek koplap kabul etemiz. Hem rahatlanıp katnaşabız. Rahmet gimnaziyaga. Ландыш Мингаллямованың биредә 2 баласы, кызы һәм улы укый. Әлбәттә инде әни кеше балалар чакыруына килми булдыра алмаган. Kişilerden merhametlilik, terbiyeli, birbirinizni yardım ettiğini tecrübeleşip, yani karşılaşmak gerek. Bağlarga da örnek olup tura. Gelecekte. Токмаш кисүче осталарга гимназия директоры Фируза Вәлиуллина рәхмәт хатлары тапшырып өлгерде. Гимназия ашханәсендә кибергә җәеп салынган бу токмаш 400 йомыркага басылган. Димәк, бу шома белән 40 килограммнан артык ярым фабрикат дигән сүз. Якын арада әлеге токмаш кибеп беткәчтән, аны вак савыкларга тутырып, ияләренә тапшырачаклар. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. 23-нче янгыннан коткару частында иң яхшы сәнгать үзешчәннәре коллективы исеме өчен Әлмәтнең 15 янгын коткару оешмасы катнашты. 5 төрле номинация буенча катнашчылар үзләренең сәләтен жюри әгъзаларына тәкъдим итте. Бу елдагыча уздырыла торган чарада безнең иҗади төркемдә булып кайтты. Хәерле көн, дуслар! Сезне 23-нче янгын сөндерү бүлеге хезмәткәрләре сәламли. Бүген 23-нче янгын сөндерү отрядында күтәренке кәеф, эш формасы, матур күлмәк, костюм шалбарларга алмашынган. Коткаручылар бүген бер-берләренә үз талантларын күрсәтә. Мондай мероприятиелар үткәрү әлбәттә инде бик кирәк дип саныйбыз. Чөнки безнең бит инде ойлыйлар ярым хәрби кешеләр без, алар инде бик җитди карыйлар. Җитдилек әлбәттә бездә бар инде, но ял вакытларында әлбәттә инде безнең егетләр, кызлар яраталар шаяртырга да, төрле конкурс чараларда катнашырга. Мондай әзрәк кенә күңел ачу, әзрәк үзебезне күрсәтү дә кирәк, тынычландыру да, ел инде как безгә реабилитация сымакта бара инде. Катнашучыларның көндәлек эше авыр һәм үтә җаваплы. Гадәттән тыш хәл вакытында минутлар түгел, секундлар хәл итә. Шуңа күрә мондый форматтагы очрашу күпләр өчен көтеп алынган ял. Катнашып, бик яхшы урын алганбыздыр дип өмет итәбез инде. Алдагы көннәрдә дә шулай бәйрәмнәр белән эш чиратлашып барыр дип өметләнәбез. Кайсы җырлый, кайсы бии, кайсы музыка коралында уйный, җиңүдән дә бигрәк катнашуы мөһимрәк ди катнашучылар. Без бу чараларны инде уже ел içinde безнең частьта үткәреп киләбез, Аллага шөкер. Һәм дә һәр елны яңадан яңа кешеләр килә. Ул кызык, һәр елны без ул вакытны көтеп алабыз. Берәр ай без аңарга бик нык иттереп әзерләнәбез. Һәрбер менә командалар бик көчле, һәрбер частьнең үзенең изюминкалары бар. Смотр бәйге оештыручыларының төп максаты катнашучылар арасында янгын коткару бүлегендә эшлим дигән горурлык хисен булдыру. Аса Ахмаджанова, Вадим Тарасов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Калабызның Фәрит Яруллин исемендәге музыка клиеты бу көннәрдә зур бәйрәмгә әзерлек белән мәшгуль. Уку йортына нигез салынуга бу ел 60 ел, ә күренекле композиторның тууына 110 ел тула. Шул уңайдан 23 март Нефтче мәдәният сараенда зур бәйрәм концерты узачак. Программада студентлар һәм укытучылар чыгышы. Шулай ук клиет юлламасы белән зур иҗатка килгән күренекле артистлар да катнашачак.
Башлана 14 сәгатте. Кышның ахырын һәм табигатның уянуын хәбәр итә торган май чабу атнасы тәмамланды. Әлмәтлеләр дә әлеге тормышка шатлык, игелек, бәхет һәм мәхәббәт алып килә торган җылы бәйрәмне күңелле һәм дәртле итеп бәйрәм иттеләр. Нефтче мәдәният сарае янында узган чара турында алдагы минутларда. Әлмәт районында төрле милләт халыклары дус тату яши. Һәр милләт электән үк бәйрәмнәрне бергә үткәреп килә. Нефтче мәдәният сарае янында оештырылган май чабу бәйрәмендә дә шушы традиция сакланды. Руслар, татарлар, калган милләтләрдә күңел ачты, җырлады һәм биеде. Бирдә кунакларга Идел буе халыклары пазл уены, без бергә эстафетасы, Минем Россия, Минем Татарстан флешмоба, артистлар һәм иҗат коллективлары катнашында концерт программасы оештырылган иде. Сынамышлар буенча бәйрәмне күңелле итеп үткәрүчеләрнең йылы да уңышлы булачак. Оештыручылар үсеп килүче яшь буынны тәрбияләүдә, төрле милләт халыкларын берләштерүдә шундый чараларның әһәмияте зур дип билгеләп үтте. Коллектив Дворца культуры «Нефтче» с радостью захотел и изъявил желание принять участие. Нефтче мәдәният йорты коллективы оештырылган конкурста җиңү бер-беребезгә яхшы кәеф бүләк итү өчен генә түгел, ә беренче чиратта Әлмәт халкына һәм кунакларына бу матур язгы бәйрәм кәефен, яз һәм җылылык хисен, кояшлы якты кәефне бүләк итү өчен оештырды. Праздничное настроение, ощущение весны, ощущение тепла, ну и прекрасного солнечного настроения. Кунакларны самоварда кайнаган чәй, куймаклар, төрле тәм-томнар белән сыйладылар. Бәйрәмгә килгән һәркем бик теләп, рәхәтләнеп уеннар, әйлән-бәйлән уйнады, җырлар җырлады. Бәйрәмнәрне бик күңелле үткәрәләр, безгә бик ошый. Әлмәтебез шундый көннән-көн матурлана, яшәве күңелле. Күбрәк шундый бәйрәмнәр оештырсыннар. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.